санаулы минутлары белән безнең 21 ел тамамланып килә. Кемнәргәдер инде бу бик уңышлы ел дип әйтәсе килә. Гомумән алганда инде менә чагыштырулар, статистика белән чагыштырганда бу 21 ел тарихка үзенең бик уңышлы саннары белән кереп кала дип әйтәсем килә. 46 елдан башлап менә бүгенгә кадәр иң күп үлем бу ел теркәлгән. 21 елга инде менә әйтеп үтте, безнең алып барышыбыз зур өметләр белән керәбез. Мондый арабыздан якыннарыбызны югалтулар булмасын иде иң беренче. Менә бу теләктә булып торсын иде инде. Инде менә үткән елга әзгенә анализ ясап, бар да инде теге карап аласада гына тора дип әйтәсе килми. Күңелле вакыйгалар да булды. Менә бер вакыйганың шаһидлары булып сез утырасыз шушы залда. Инде менә бик күп артистлар да, аларның тамашачылары сез дә бик тимереп беткән идегез. Аллага шөкер, ел тамамланганда шушындай матур бинага безгә бүләк итеп китә алдылар төзүчеләр. Бик зур рәхмәт аларга. Монда инде бик күп кешенең тырышлыгы, бик күп кешенең булышлыгы булды дип әйтәсем килә. Чөнки шушы авылдан чыккан егетләрнең тырышлыгы белән, булышлыгы белән шушындай матур бина барлыкка килә алды. Бик зур рәхмәт аларга. Киләчәктә дә менә шулай итеп ярдәмнәреннән ташламасыннар. Инде өмет дигәннән хәзер шушының дәвамы булып, якын тирә авылларда Сүрдүдә, Алла бирсә, бу ел ремонт булыр дип көтәбез. Бирсен Ходай. Инде бөтен куаныч